От пути ваших, размышления ваши от мысли мои я. Якоже баще снизни дождь или снег с небесей не возвратится, туну донде же упоит землю. Господи, помилуй. Девочки снимают, нормально. Слушай, без интереса ничего не может быть. Менә бүген Айгөл нәрсә өчен су коендыгыз? Бәйрәм бит. Нинди бәйрәм? О, крещение. Шушы бәйрәм өчен шушында килдегезме сез? Әйе, әйе. Ижевскийдан килдегезме? Әйе, Ижевдан. Суык булмадымы коенганда? О, рәхәт. Рәхәт. Ничәнче тапкыр коенасыз? Өченче. Өченче. Буннан алда икесен кая коенган идегез? О, Ижауда. Анда да шулай суык булмаган име? Юк, монда суыграк. Сез махсус килдегезме Казанга коенырга дип? Вообще-то по работе. Эш буенча килдегез, су коенып китәсез. Әйе, әйе, шулай. Салкын тидермисезме соң? Юк, юк. Беркайчан да салкын тидергән булмадымы? Юк, тидергән булмады. Ә файдасы буламы соң? Конечно. Кайсы яктан? Тазалык. Сизеләме? Сизелә, сизелә. Кайсы яктан, мәсәлән, ничек чыныгасызмы? Просто не болею и все. Нәрсәләр әйтер идегез бу менә шушы су коенучыларга? Рекомендую всем, всем ради здоровья. Вон какая водичка, смотри. Там щука нам плавает. Будешь трогать? Да, потрогай. Водичку. А там щука есть? Нет. Есть, тогда посмотрим. Ну она там внизу.